Нәрсе, ала шулай. Әйме? Компот. Ох, рәхмәт сезгә. От рәхмәт ичмасам сезгә. Илсея Эдгаровна, мен сізді бик яратам. Мен 200 километр келіп, шул түні суықта 4 баланы ташлап келіп сіздің концерттерға келдім. Бек сізді яратам. Шул хәтле мечтая, шул именно шул җырга чыгып сізға ниндидер үземнеке производство деймме бирәс киләйди. Минем мечтасы булгач. Яшәсезгә каршы. Бөтен кичне җыеп, горурлыкны җыеп сезнең алдыгызга гомергә дә уйлаганым юк, шулай концертта килерим дип. Рәхмәт бирәм сезнең җырларыгыз өчен. Ижадыгызга, командагызга, мин сезне Инстаграмда кемдер әйтте. Иң беренче сезнеке Инстаграмда нигезе карыйм. Сторизларны. Можно я сказать? Можно. Чамай такой просто люблю. Бик рәхмәт.